Hayırlı kеш, hürmetli караушылар. Менә бүген bir дус дисәң дә шул нәрсә кем инде милләттәш. Инде шул белән барып чыктык татар китапханасына. Анда хатта инде кеше бик сирәк йөри. Хәзер китапханаларга урыс телендә китапханага да бик йөрмиләр. Шунда кирдем дә китаплар. Мине нигәдер сораша башладылармы? Яздырас килде мине. Сорый башлады. Шунысы тагы нәрсә? Шунысы инде теге урысча әйтмеш читальный залында кирдем. Башта бер фикер туган иде. Карадым да, мен әйтәм, менә беләсезме, безнең Чаллы шәһәрендә, мәсәлән, мин теге вакытында депутат булдым шәһәр советының. Шунда комиссияда Сархатиби булган мин. Милли нәрсә инде? Милләт ара мәсьәләләр буенча по межнациональным вопросам комиссии шул әймешни. Шунда булган им. Вот. Шуны әйтәс килә. Ничә бездә община шәһәрдә бар. Хатта анда Чуваш общинасы да бар. Мәсәлән, Төрки халыкларын алсаң, Азербайҗан бар, Казак общинасы бар, Башкорт общинасы бар. Тагы нинди бар инде. Калганнар инде нинди анда Украин мәсәлән, шунасы Грузин, тагы шул теге ниләр килеп чыга инде. Шул Удмурт, Мари, әйтәс килә менә Төрки халыклар уйлап тордым да, мен әйтәм, менә миндә өйдә ята кымык халыкның сабыйлар өчен чыгарган журналлар, алар миңа бүләк итеп җибәргәннәр ди. Шунасы инде Гагауздан китабы бар, Гагаус телендә дә кайсы нәрсәләр бар. Мәсәлән, Казак телендә миндә мәсәлән бар, Муса Җәлилнең тәрҗемә иткәннәр дә чыгарганнар. Җәлил дигән, Согады жүрәк дигән Казакстаннан чыккан. Мин уйладым, менә бездә Чаллы шәһәрендә ярты миллион халык арасында инде яртысы татар, яртысыннан ким инде урыс, калганнары да бар бит арасында төрле милләт вәкилләре. Шуны уйладым да, мен әйтәм, шундый фикер туды. Ник мен әйтәм, алар өчен бер кичтә булса башта оештырмаска шундый китаплар белән аларга инде игълан итәргә, хатта газетларда теләгәннәр килеп карасыннар. Мәсәлән, инде соңыдан да мөмкинлек булса тагы бер кичтә ачып җибәрергә. Инде дусым тотынды, чыккан нигә кирәк, халык монда йөрми, тегеләй булай. Мен әйтәм, ник килгән? Бу сәясәт, бу безне күрсәтә, татар халкы безне имеш, хатта Истанбулда, Ташкентта, Уральский шәһәрендә, төрле Бакуда да, төрле төбәкләрдә, төрле безнең төрки халыкларын дәүләтләрендә, җумһуриятләрендә безгә ни хөрмәт итеп, Габдулла Тукайны хөрмәт итеп, безнең классик шагыйрьне хөрмәт итеп, татар телен хөрмәт итеп, татар халкын хөрмәт итеп, һәйкәлләр ачып яталар. Без имеш нәрсә мен әйтәм, бездә күрсәтик, менә без татар халкы шундый күпме, бер мәсәлән, бер инде вәкиле килсә дә, шул Казак халкының берсе мәсәлән, Чувашның берсе килсә дә, хатта шул килпче Башкортның берсе килеп чыкса да, бу бит инде хөрмәт күрсәтү милләтенә. Калганнар килмәсәләр, нәрсә бар инде? Менә бит китапхана, әгәр дә бер кеше йөрмәсә, бәлки кем белә, бәлки ябырта куйлары йөриләр бит. Күп йөрми, бик аз. Хатта аны карап тордым, мин күзәтеп тордым, анда инде эшләгән кешеләр күбрәк килгән кешеләргә караганда. Шуны әйтәсе килә. Юк, менә имеш миңа кумачаларга, аягыма тышау бәйләргә имеш, нигә кирәк, нәрсә? Мен әйтәм, бу син нәрсә? Көнләшеп әйтәсең, мен әйтәм. Мин нәрсә? Нәрсә ул? Бу бит сәясәт, бу күрсеннәр безнең төрки халыклар, безнең тугандаш халыклар, татарлар, Татарстанда аларга шундый ни эш алып барына якын итеп күрәбез. Беләсез, мәсәлән, бездә общиналар, җәмгыять тиргә буламы татарча инде аларның, шуларның җитәкчеләрендә, һәммәсендә, мәсәлән, һәр шәһәрдәге бар, бездә 14 ялар мәсәлән, һәр кайсыны җитәкчесе, ягъни нәрсә инде татарча, урысча председатель, татарча рәис инде, рәисләрендә кагаз бар. Ул кул куйган имеш
Татар халыклары ассамблеясының рәисе кул куйган, рәис Фарид Әфәнде Мухаммедшин куйган. Ул хатта безнең Госсовет, Дәүләт Советының җитәкчесе, рәисе. Шул кул куйган. Алар менә мәсәлән урамда китеп баралар машинада. Аны гаи туктата, алар шуны күрсәтәләр дә, тегеләр гаи инде ничектер. Артыгын сөйләмидер бәлки. Кайсы вакытта нәрсә инде яшәргә, шулай да булай инде карый. Алар да гаи да бит инде бик кайсы вакытта бәлки тик кызыксынып карый. Урысча әйтмешчәндә бер нарушение хата бит. Нитми, булай кая нинди кеше икән дип тикшереп. Вот мен әйтәсем килә. Ник безгә шулай нитмәскә? Кара, мен әйтәм, бер нәрсә тотынсаң, мен әле кайсы вакытта буладыр. Менә шунысы кайсы җитәкчеләр безнең мәсәлән редакция эшләгәндә нинди менә мин теге Казанда Шаян безнең Рашид Карипович бик акыллы, шундый уңган кеше, абзый, шалтыратсам, мен әйтәм, шундый идея бар, шундый идея гел хуплыйдыр. Мин мәсәлән Оренбургка бардым да, хатта мен әйтәм, нигә мен әйтәм, Оренбургның теге шәһәрнең җитәкчесе бар, шундый интервью ясамаска. Алар барып чыксам, бер кагаз бирегез дишә, сез мәсәлән имеш ниди командированы шуның өчен шалтыраткан Казанга, шулык мен кагаз җибәрделәр, мин бардым да шул интервью ясап. Алар без кызыксынмыйбыз интервьюлар белән, шулай дигәннәр. Инде мен әйтәм, ярыйлайса ашыкмас, мин бит газетта эшләп тиз ашыгыч рәвештә әзерлидер материалларны. Теге урысча әйтмешли, как пирожки горячие теге. Монда мен әйтәм, бу журнал инде кайда. Инде миңа шалтырата безнең хөрмәтле Рашид Карипович Казаннан, ана Оренбургдан шалтыраттылар ди. Теге мэр җитәкченең имеш башлыгының канцелярия администрациядан имеш кызыксындылар. Кайчан Шаянда чыгачак менә шул интервью? Мен әйтәм, үзләре әйткәннәр, юк, без битараф, безгә андый нәрсә кирәкми дип. Мен әйтәм, шулай булланып торганнар. Мен әйтәм, кара ничек кызыксына башлаганнар. Шуны әйтәсем килә, ул менә хатта шалтыратам да, һәр чакта мин шул миңа кабул итәдер мин идеяларны. Бер чакта әле мин әйтәм, менә мин нигәдер идея туды, мен әйтәм, Катарга барып чыгарга. Ул миңа кагаз язып бирде, һаман да ятай ул кагазы, аны кул куйган, Катарга его высокопревосходительству, чрезвычайному и полномочному послу государства Катар в России дип, шунарга үзе исеменә хат язды, төрле теге урысча әйтмешче, оказывается, действие, менә без журналист барып кайтасы килә дип, шунда ул вакытта менә булды, Яндарбиевны шартлаттылар да, шундый хәл булды, Яндарбиев шикелле хата әйтмәсәм инде. Шунда туктап калды шул, әйтәсем килә, Катарга хатта барырга мин шундый идея туган. Бер кайчан какмыйдыр. Мен әйтәсем килә, шул бездә менә Татарда кайсы вакытта бу әллә миннән акыллырак, әллә кеше булып китә, әллә нәрсә дип, мен әйтәм, нәрсәсе бар. Менә бит торсын шул бер кичтә нәрсә зыян китерәм ул шундый. Мәсәлән, мен аны ушы безнең компаниямы, канал исеменнән нитеп игълан итеп, шул газетләрдә игълан итеп языйм дигән. Менә мәсәлән, кемнән бар, нинди китаплар китерегез, чөнки алар да бит безнең шәһәрдә яшиләр, тугандаш халыклар, үз телендә укысыннар китапларны дип, мәсәлән, юк, кемгә дә ошамый, үзеңнеке нигә ошамый әле? Мен нәрсәсе бар аны мен уйладым әйтәм. Шуны вакытында мин әле редакторда хопламыйдыр кайсы вакытта шәһәр газетында. Мин барыбер ана каршы чыктым да, инде әйтешеп, менә әйтешү диләр. Әйтешеп, шунда ахырында депутатка чыгам дип чыгып киттем. Ул инде уйлады, җиңмәс әле, чөнки аның алдыннан ул вакытында нәшәм күпме булды халыганда 3,5 мең кеше округта, миндә 10 мең булды соңдан инде 5 елдан соң. Ул җиңәлмәде, мине ышанмады, җиңер дип. Мин Аллага шөкер җиңеп чыктым. Шуны әйтәсем килә, хәрәкәттә бәрәкәт ди. Кыю кешегә инде Аллаһ Таала үзе ярдәм итеп тора. Менә Аллаһка тапшырып, менә бейтәм, кулдан килсә эшләп карарга инде шул китапханада бер кичтә ачып, безнең төрки халыклар укысыннар, кызыксыннар, күрсеннәр, хәтта Türk халыклар bütün илләрдә Татарстан аларны хөрмәт итә. Кан кардәшләребезне аларга тырышча игътибар итеп шулай ярдәм итәсе килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бәлки сез дә мине хупларсыз, исән сау торыгыз.